işləş dayır sınma kən idi, həm e, toplaş təkişik materiallar mən ayıt jıq boldı, bunun kətkə vaxt mən ayıt jıq boldı. Şunlaşıqa radioni özünün ki, e, yaxşı oqoqcılır buğan Ayvil xanım və Səməd əbəndimləgə havalı qıldı. Məşini e, damlaşdırıb mağsanla e, ümidim şü, dedi. Əqiqdən Ayvil xanım və Səməd əbəndim bu

өйлеген. Ойлыгын һәм эш башлыгын буныңга найде зур материаллар һәм техникә. Техник эскенә керек бугашка буның бер мәзгил таярлык кылышы кирәкен дигән мәслихатлар белән без тохтыган. Ләкин афәндем әйтәд ти, нимә өчен без Хөр уйгыр дигән исемне кулныбыз? Буның үзле идарлеге дуньяга без уйгыр милләтеннән ки

Дөнья әлрәи дөньядагы башка дәүләтләр катарда һәрман халык ба برابر, әркин азаде хөр яшәйдгән мо шундый бер мөнбәт җирлешенең барлыгыны дөньяга җакалაშ, халыкка хакыкый һак хөрмәтен, үзенең хокукларыны тонытуч тарафларда, мо телевизия, радио, CD диск, нахы музыка, журнал катарлык мисวัสланың һәмсен

өзі интайын шәқсиетсіз, ә, мәрданы, пидакар үшіндік бір инсан. Алла ұйғырға атақыған тепілмас бір көәр инсан. Айлымыздық алтын төрік. Ә, Mesela bu kişilik e, olsun, da, e, kişilik e. manasvete bozun, kişilik manasvete bulsun. hem de night lila karaydı hmm. yüz hatır kılış ne hal mıydı, akıd ne yap hal mıydı, hmm. aldı da sözlüydü. Hmm. Dadılla tuvaldı nurkun besimla zerbla bugün bunun gibi mi çi dedim? bazı de bilmeymiş hmm. ne işlerin kapsaludu ya depsaludu ne, keçer iş Mesela bu çetelik.

Айлымнар, э, дөнья оркестры атты ба, улар мине әйти, югары, э, баһаланы берип, якында ярдәмлешип, пеләндәләрдә мәсләтлешип кылып ат идем. Анда апәндимның башлыгы ва юнасы берман исемлек, у апәндим әйлебезгә, балларыбызга апәндимнән ки мә

әм һечкем бу афендимдә чилеп, шуны вакыт гыткызып, көз түшке, бәлки баду лекин аз, шу музыка аспабларын юкылып катмас, пак затлык саклап куйышка бер мозыйханә эчиш тәклибемне отыруы гыяндым. Бу яныс бер фән афендим һәм мәдәниятнең башка сахаз дигәр баплар диде ки, 2008 büyük zatının ki eserlerinin, müzik eswaplarının, kol yazmalarının, materyallerinin saklanışı hem bunun için ki avlatlara pakız yetkizleşi için biz imkaniyetler yaratışı tırışımız degen ve adet oldu. Hem bu hafta pikir almıştırıp duruvatımız. Meneğince bu oğanda uyğur halkı Ünün siz xizmətləni işligən şəxslarımız ba. Meyli hazırdı bulsun, meyli kəlgüstü bulsun. Xalqımızgə uladın qıqan, birvatqan yadıqarlıqla, mırasla intayın çoğun rol oynaydı da qaraymış. Şoğun laşıqa bir muzikanlıq bol bir millətgə nəsbətən çoğun qəl'ə bol işidin, armiya armiyə bol işidin rol oynaydı da qaraymış. Şunlaşka bunun ahmetini düşünüp yetip bu teklifini etkan vaxtımda ulamı heyran buldu. Bırak biz imkaniyetini kılıç kıtırışımız diye verdini bəldi. Bunun əməlik eşliq gözüm yedirdi. Xuda xalısa bu muzik əsvabları yazmıla əsarları muzikdi. Pakiz saxlımda əmkin ki avladlarının ki məylü qayıs millətdən buluşdun, qayıs dövlətdən buluşdun qədi nəzər olanın körüb baydınışı üçün ecvitilişkə biz küçümüzdən yetiştirişalıq qarayımız Андан яна әпендімнің тегі дүнияға тонылмыға нұрғын шиерла, маршылыр ба, бұны оркестр белән орлаш биланын отырып куешкан тук. кем буны тырыш азыркы хезмәт шарайыдан сәхне ун алгы мышу үскенлә баш райтын пайдаланып дөньяга бер көз ачкызыш пиланларны отырып куып һәм карлашкан тук, әпәндем белән моны 2007 2008 2009 3 елда бәлкем орлап була алышыбыз мөмкин дип

давамлаштырган болсак деп ойлап атыбыз дейди. Бирок азыргыча бунун апандымдын орнуга таң кагыдак тадқиқат чөлеш, языш, ратлаш тараптарында хизметин бежандыл иштеп кетелигидек намазатын биз бир нечени көрсөттүк, бирок бу шибитсия маданият министрлери хам эскустуна култур башлыклары текшерип, селиштирип, бекип